Хайырлы иртә, турыдан-туры эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Гөлназ Ибрахимова. Казанда халыкара юридик форум эшли. Казан федераль университетына 400-дән артык белгеч җыелды. Танылган кунаклар арасында Россия хөкүмәтенең югары суд инстанцияләрендәге вәкаләтле вәкиле Михаил Борщевский, закон чыгару һәм чагыштырма хукук белеме институты директоры Талия Хәбриева бар. Фикер алышулар темасы хукукка хукук дип билгеләнде. 2 көнлек форумда экспертлар чыгыш ясый. Мәгариф, фән, инновацияләр һәм бизнес мәсьәләләре буенча ачык дискуссияләр уза. Республика президенты сәламләвен Дәүләт Советы рәисе игълан итте. Фәрит Мөхәммәтшин Казан юридик мәктәбенең аерым әһәмиятен билгеләп үтте. Нәкъ менә безнең хукук белгечләре 300 ел элек авыр сәяси шартларда Татарстанның яңа конституциясе нормаларын әзерләгән. Biz gururlanabız, özümüzün менә шундай әзер булган юристларыбыз, Казан университеттан чыкканнары, бүгенге галимнәребез, монда эшләүчеләр, алар иҗтимагый үзәгебездә безнең үзенең өлешен кертәләр. Менә матур иттереп, форумны үткәреп, нинди нәтиҗәләр, нинди тагын ярдәм итәргә бу вакытта халкыбызга, Россиягә, Татарстаныбызга, алар уртага салып сөйләнә торган, әйтә торган, күтәрелә торган мәсьәләләр булыр дип ышанам һәм үзебезнең Россия Федерация бердәмлеген саклап, күп милләтле халкыбызның бердәмлеген, хукукларын саклап, матурын әйттереп киләчәктә дә яшәргә исәп. Республиканың район хәрби комиссариатлары мобилизация командаларын формалаштыруны дәвам итә. Чираттагы хәрбиләр төркеме Казанның Киров һәм Мәскәү районнары хәрби комиссариатларыннан җыелу пунктына килде. Мобилизациячеләр турындагы мәгълүматларны тагын бер тапкыр җентекләп тикшерделәр. Иратларның хәрби исемнәре һәм вазифалары ачыкланды. Аларның күбесе югары хәрби әзерлек алган. Район хәрби комиссариатында документларны чагыштырдылар. Тирәнтен медицина комиссиясе кешеләрне җыю пунктларын көтә. Татарстанда алар Казан танк училищесы һәм Казан Экспо күргәзмә үзәге базасында җәелдерелде. Буа районында шикәр чигендере уңышын җыюны 20 көн эчендә төгәлләргә ниятлиләр. Әлеге эшкә 2 атна элек керешкәннәр иде. Барлык мәйданның 20%-ында чимал алынган, уңыш мул. Ә бу шикәр заводына чигендерне күрше-тирә район хуҗалыкларыннан да китерәләр. Биредә чимал эшкәртү тәүлек буена дәвам итә. Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театры бүген 35-нче сезонын башлый. Кунагыбыз театр актеры Алсу Шакирова. Сүзне коллегам Ания Гыйбадуллинага бирәм. Исәнмесез, Алсу? Исәнмесез. Премьерага әзерләнгән перформанс турында сөйләгез әле. Biz быелгы сезоныбызны спектакль белән генә түгел, ә инде перформанс белән дә ачырга булдык. Бу безнең Яралу дигән перформансыбыз булачак. Аның автор идеясы һәм хореографы Елена Музеева, безнең театрыбызның хореографы һәм режиссеры Булат Гатауллин. Бу перформансның төп идеясы шунда. Без нинди генә иҗади проектка тотынсак та, нинди генә спектакль мул, перформанс мул, нәрсәгә нинди генә эшкә тотынсак та, монда инде һәрбер кешенең эше кирәкле һәм мөһим. Берәм-берәм без бер нәрсәдә эшли алмыйбыз, ә инде яратып күмәк башкарылган эш ул һәр вакытта да ниндидер нәтиҗә бирәчәк дигән төп идеясы бу Яралу дигән перформансның. Эштәлеге нидән гыйбарәт? Эштәлеген сөйләп тормыйм. Инде эштәлеге бит инде аның килеп күрә торган нәрсә. Нинди артистлар катнашачаганда? Монда инде безнең олы яшьтәге улпат артистларыбыз Нури Әхмәт абый Сафин, Халидә Пасынгатуллина, Рәмзия Закирзянова, Фируза Зинатуллина һәм инде без урта буын һәм яшьләр Альбина Гайзуллина, мин Алсу Шакирова, Гөлназ Галимуллина, Эльдар Гатауллин, Булат Гатауллин һәм Рамил Вафин. Театрның менә шулай перформанс жанрына еш мөрәҗәгать итәме театр? Менә бу арада мөрәҗәгать итә башладык әле. Безнең яз көне булды Йөз Тукай перформансны, ул аны без 2 тапкыр күрсәттек. Ул да тамашачы белән бик әйбәт кенә кабул ителде. Һәм кеше ярата дип уйлыйм мин перформансларны. Аларны кабул итү.
перформанстан тыш спектакльдә узган елның премьерасы булган иде. Аның Йосиф спектакле шунда күрсәтәчәксез. Аны тамашачылар ничек кабул иткән иде? Йосиф спектаклендә тамашачы бик яратып кабул итте. Һәм дә инде без спектакльгә дә, перформанска да тамашачыны чакырып калабыз. Килегез, рәхим итегез. 17:30-да яралу перформансын күрсәтәчәкбез һәм инде 18:30-да сезне Йосиф спектакле премьерасына чакырып калабыз. Рәхим итегез, килегез. Алсу, быелгы сезон бит инде юбилей. Сезонны сездән өчен сезоныбыз. тагын нинди яңалыклар, нинди үзгәрешләр көтә икән? Яңалыклар, үзгәрешләр дип инде без менә хәзерге вакытта премьера хәзерләнеп ятабыз. Ул Ромео и Джульетта, аны куярга килде Илсур Казакбаев, башкорт режиссеры. Аннары инде тагын күп премьераларга әзерлекләр булачак. Ләкин хәзер иң зур эш шул Ромео и Джульетта өстендә алып барыла. Соңгы көннәрдә булган күңелле яңалык турында да берничә сүз әйтеп китик инде. Сез дәүләт бүләгенә лаек булдыгыз. Сез һәм театрның башка артистлары. Әйе, менә бу көннәрдә генә әле билгеле булды. Президентыбыз указга кул куйган. Бу көннәрдә генә билгеле булды. Миңа Алсу Файзуллина һәм Гөлназ Галимуллина безгә Татарстанның атказланган артисты дигән исем бирелде. Сезне котлыйбыз, шулай Рәхмәт. театрыгызны күтәреп, халкыбызны мәдәни яктан агартып, эшләргә, яшәргә язсын. Рәхмәт, амин. Бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, сез Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театры артисты Алсу Шакирова белән әңгәмә карадыгыз. Җомга чыгарылышын Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми рәвештә кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган махсус сәхифә белән дәвам иттерәбез. Республикабыздагы дини вәзгыять яңалыклары белән хезмәттәшем Мөршидә Җиһан таныштыра. Әссәләму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле дин кардәшләребез. Ислам диненең 1100 еллыгына багышлап, быел Совет районы мөхтәсибәтендә шушы көннәрдә яңа мәчет ачылды. Яңа мәчетнең исеме Рауза, ягъни Җәннәт бакчасы дигәнне аңлата. Ачылу тантанасында катнашкан Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та күрәсең фани дөньяда Җәннәт бакчасы төзегәнне күздә тотып чыгышын рәхмәт сүзеннән башлады. Чыннан да, әлеге мәчетне өлгертер өчен бик күп хезмәт кертелгән. 2021 елның апрелендә төзү өчен рөхсәт алына. Дистә елларга сузыла торган эшне төп башлап йөрүче Гайзатуллиннар гаиләсе бик кыска тота. Сәбәбен төзүчеләр киң күңелле кешеләр ярдәменнән һәм Аллаһы Тәгалә көч бирүеннән күрә. Үзегез белгәнчә, былтыр бит инде бәяләр дә бик каты күтәрелеп китте. Арматурага монда бик күп арматура битумнан эшләнгән. Шуңа күрә мин инде башта җиңеп чыгаларбыз микән шундый зурна дип. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә юлларын ачты, шундый иманны, тәвфыйклы, киң күңелле кешеләр булды. Бу мөхтәсибәттә 24нче мәчет буларак ачылса да, мәхәллә халкында ихтыяҗ бар иде. Казанның бу тирәсендә мәчет юк инде, ул күптән кирәк иде. Менә ул тимер юлдан барганда да, менә Үзәк урамнан барганда да каян балкып тора. Мин шушы гөмбәзләрен куйгач, Миллениум күпереннән чыкканда күреп күземнән яшьләр килеп хисләнгән идем. Хисләнерлек тә Рауза мәчете 2 манаралы, 2 катлы кирпеч бина итеп төзелгән. Өй астыда бар. Ирләр өчен гыйбадәт залы 300 кешегә исәпләнсә, хатын-кызларныкы 75 кешелек. Гомуми мәйданы да шактый зур урын алган. Әле бит мәчет гыйбадәт кылу урыны гына түгел, анда дини мәгърифәти чаралар да оештырыла. Хәзерге вакытта мәчет ул мәчет генә түгел, мәчет ул зур комплекс сыман. Шунда гыйбадәтхана бар. Бу гыйбадәтханага без мәчет дип әйтәбез. Ләкин аның янәшендә анда сыйныфларыбыз бар. Теге социаль нагрузка да булачак. Һәм безнең бабаларыбыз бу юлны күрсәткән. Ә инде сыйныфлар туплау, гомумән Рауза мәчетен киләчәктә рухи тәрбия йорты буларак таныту имам-хатип эшчәнлегенә бәйле. Мәчеткә нигез салгачтан беренче сорауларда кемне имам итеп куябыз. Һәм миңа без узак еллар бергә эшләгәчтән, миңа тәкъдим ясады. Мин үзем уйламаган идем әле. Булай булыр дип.
менә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән мин дә укып чыктым. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән мәчеттә салынып бетте. Яңа ачылган иман йорты Сеченов урамының 21-нче йортында урнашкан. Шөкер, бүген мәчет төзетүче тырыш милләтпәрвәр кешеләребез бар. Аларга Аллаһы Тәгаләнең әҗер савабы язсын, эшләрен уң кылсын дип телик. Иртәгә, ягъни 1 октябрьдән Татарстанда ислам нигезләре һәм дини тәрбия буенча мәчет каршындагы курслар башлана. Бушлай дәресләр республиканың 700-дән артык мәчетендә үткәреләчәк. Курсларга 25 меңләп тыңлаучы йөрер дип көтелә. Аларга 1500-гә якын мөгаллим дини белем бирәчәк. Татарстан мәчетләре каршындагы курсларда белем бирү эшчәнлеге Татарстан мөселманнары диния нәзарәте тарафыннан расланган, укырга килүчеләрнең яшь үзенчәлекләрен исәпкә алып төзелгән мәчет каршындагы курслар өчен дини тәрбия программасы буенча алып барыла. Пәйгамбәребез үзенең бөмәрәк бер хәдисендә гыйлем гыйбадәткә караганда да артыграк һәм ул диннең терәге дип әйткән. Барыгызга да файдалы гыйлемнәр теләп бүгенгә саубуллашам. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Җомга иртәсенә әзерләгән яңалыкларыбыз шулар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бу атнага саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау-сәламәт булыгыз.